Татарстан Республикасының халық язучысы, жәмәгать эшлеклесе Гариф Ахунов 1925 елның 18 сентябрендә Илекке Арча кантоны Үшиле авылында крестьян гаиләсендә туа. 1947 елда Арча педагогия училищесын тамамлап, Казан университетының татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга керә. Аны 1952 елда уңышлы тамамлап, 1956 елга кадәр Совет әдәбияты журналында эшли. Университетта укыганда әдәби әсәрләр яза башлый. Газета, журналларда очерклар, рецензияләр, әдәби тәнкыйть мәкаләләрен бастыра. 1957 елда Гариф Ахунов Әлмәт шәһәренә күченә. Нефт төбәге кешеләренең көндәлек тормышын һәм хезмәт казанышларын якыннан өйрәнә. Нәтиҗәдә Хәзинә һәм Хуҗалар исемле романнарын иҗат итә. Гариф Ахуновның бу дилогиясе 1960 елларда татар прозасына яңалык алып килгән. Аны яңа тормыш материалы һәм яңа геройлар белән байыткан әсәр буларак бәйләнә. Бигрәк тә Хәзинә романы популярлык казана, рус теленә тәрҗемә ителеп, кат-кат басыла. Татарстан нефтчеләрен бүтән союз аренасына алып чыга. Свердловск киностудиясендә 1977 елда Клад исемле нәфис фильмда эшләнә. 1983 елда Кәрим Тинчурин исемендәге татар драма һәм комедия театры аны сәхнәләштерә. Гариф Ахуновның тормышында Әлмәт чоры әдәби иҗат казанышлары белән генә түгел, иҗтимагый активлыгы белән дә игътибарга лаек. 1963-65 һәм 67-68 елларда ул ТСР язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге җаваплы сәркәтибе була. 2 тапкыр Әлмәт шәһәр советына депутат итеп сайлана. 1968 елда әдип Казанга кайта. 1971-74 елларда Казан утлары журналының баш мөхәррире. 74-84 елларда ТСР язучылар берлеге идарәсе рәисе. Бер үк вакытта 1975-84 елларда РСФСР язучылар берлеге сәркәтибе вазифаларын башкара. 1973 елда Хәзинә романы һәм Шикләвек төше повесте өчен Гариф Ахунов ТСРның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек була. Күләмле әсәрләреннән Ардуан Батыр документаль повесте, Йолдызлар калка повесте, Идел кызы дилогиясе, Гомер юлы, Тимерханның күргән кечергәннәре дигән документаль повестлары игътибарга лаек. Утлар яна учакта пьесалар җыентыгы укучыларга билгеле. Язучының күп әсәрләре төрле телләргә тәрҗемә ителгәннәр. Күбесе театрларыбыз тарафыннан сәхнәләштерелгән. Ул шулай ук Шәриф Камалның Акчарлаклар повесте буенча инсценировка авторы. Шолохов, Островский, Макаренко, Закруткин әсәрләрен татарчага тәрҗемә итүче. Әдәбият өлкәсендәге казанышлары һәм иҗтимагый тормыштагы актив эшчәнлеге өчен Гариф Ахунов Хезмәт Кызыл байрагы, Халыклар дуслыгы орденнары белән бүләкләнә. 1985 елда РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе, 1993 елда Татарстанның халык язучысы дигән мәртәбәле исемгә лаек була. 1998 елдан Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының шәрәфле әгъзасы. 1974-84 елларда СССР Югары Советы депутаты. Гариф Ахунов 2000 елның 4 июнендә Казанда вафат була. Туган ягы Арча зиратында җирләнә. Ләкин безнең заман менә шундый булды, безгә картаярга мөмкинлек юк. Татар халкының 1000 еллык тарихын, аның мәдәниятын, аның культурасын, аның әхлагын, аның намусын, аның барлык матурлыгын, җылаларын, гореф-гадәтләрен саклап барырга тиешлебез без. Менә бу Тукай фильмен куюның максаты да шунда. Халыкка аның зурлыгын, аның матурлыгын, аның бөеклеген аңлату. Гариф Ахуновның исемен мәңгеләштереп, Арчаның язучылар аллеясында язучыга бронзадан бюст куелган парк аның исемен йөртә. Казанда һәм Әлмәттә ул элек яшәгән йортларга мемориаль такта эленгән. Казан, Әлмәт, Арча, Укмарада язучы исеме белән урамнар аталган.
Әлбәттә, Гариф Ахунов исемендә әдәбият тарихы музее эшли. Арча районы элекке Кече Өчиле авылы янында хәзер авыл юк, Ахун чишмәсе бар.